шәһәребезнең уртасында, нәг уртасында рәхәтләнеп, хаҗдан кайткан милләттәшләребез белән, дин кардәшләребез белән бергә очрашабыз, сөйләшәбез, савап җыябыз. Әлхәмдулилlah, шөкер. Безнең бүген безнең мәҗлесебездә шатлыгыбызны уртаклашырга, шатлыгыбызны хөрмәтле кунаклар да килде. Шуларны атап әйтеп китәсем килә. Иң беренче менә Илдар хәзрәт мөфтиятебезнең, Ульяновский мөфтинең беренче урынбасары Илдар хәзрәт. Янында Үзәк мәчетебезнең имамы Рөстәм хәзрәт. Мен сезнең чыннарны бик каты белмим инде. Шуңа күрә әйтәм. Менә Рамис Фарукович янында Рәсүл хәзрәт туганнар. Федерация урамындагы мәчетнең имамы Рәсүл хәзрәт Акчалмадан. Һәм Рамис Фаруковичны сез барыгыз да беләсездер инде. Асын Рамис Фарук улы, әлхәмдулилlah, шөкер,